Менә шулай бер атна эчендә генә ике президент белән әңгәмә. Бер атна түгел, ике көн. Ике көн Ике көн. Аның үзебез беренче үзебезнең президентыбыз Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән, һәм инде федерация президенты Владимир Иванович Путин белән. Кайсы берсе онлайн, ә берсе күзгә күз карап. Беренчедән башта мин Путин белән күрештем. Аннары соң Рөстәм Нургали белән һәм әлбәттә онлайн каушатты күбрәк. Менә шунысы кызык безгә. Юк, беренчесе әлбәттә күбрәк каушатты. Беренчедән ул турыдан-туры эфир бөтен Россиягә. Һәм ул күздән күз очрашу түгел бит. Минем өчен менә шулай очрашу әлбәттә. Беренчедән, икенчедән Рөстәм Нургали белән бит инде без барыбер күпмедер килеш таныш, күрешкән дә бар. Һәм үзебезнең президенты. Үзебезнеке, татарча, шәйләр ишеп, сөйләшеп утырдык. Шуңа күрә ничектер мин киресенчә анда ял иттем кебек. Ә менә беренче көнне әлбәттә бик таләпчән көн иде һәм шундый дулкынландырды. Һәм күп кеше миңа карап торды, мин аны белдем, мин аны сиздем. Ләкин барыбер нәрсәдер килеп чыкты.